Казанга эш визиты белән Халыкара йөзү федерациясенең яңа президенты килде. Инфраструктураны карады, халыкара мәктәп спортчылары белән аралашты. Спортның су төрләре сарае базасында тренировка мәктәбе эшли. Тулырак алдагы язмада. Эшләре шул булгач, хәтта иң төгәл сикерүдә дә кимчелекләр күреп ала белгечләр. Почему ты открывался через группу? Открываемся туда. 27 халыкара спортчыдан дөнья күләмендә танылган йолдызлар әзерләү җиңел генә бирелми. Шулай да спортның су төрләре сарае базасында Россия тренерлары бер ай эчендә барлык йөзү һәм сикерү күнекмәләренә өйрәтә. Сейчас готовлюсь к первенству Европы. У нас в Литве этот спорт не очень... Литвада бу спорт төре үсми, ә монда Россиядә бик көчле. Мин монда булуымнан канәгать. Хәзер Европа беренчелегенә әзерләнәм. Күнекмәләр белән бергә рус телендә шомарталар. Һәр кем үзенең әзерлеге турында аз-маз булса да сөйләп бирерлек өйрәнгән. Ярышларга әзерлекне бүген Халыкара йөзү федерациясенең яңа президенты Хөсәйн әл-Мөсәллим дә тикшерә. Ул үз вазифасында 5 июньдә эшли башлады. Казан гомумән Россия спортның су төрләре буенча аерым урын алып тора. Казанда ярышлар үткәрү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен спортчыларга да, гади кешеләргә дә шартлар тудырылган. Халыкара йөзү федерациясе президенты ярышлар үткәрелүче спорт сарайларында тикшерде. Спортчыларның ничек шөгыльләнгәне белән кызыксынды. Спортның су төрләре сарае 2025 елда дөнья чемпионатын уздыру өчен мәйданчыкларының берсе булачак. Есть у нас желание сделать немножко по-другому сам чемпионат. Чемпионатны башкача ясарга телибез. Яңа алымнар кулланырга җыенабыз. Йөзү өчен күп функцияле арена төзергә дә исәп бар. Проект Халыкара йөзү федерациясе җитәкчеләре белән әлегә расланмаган, әмма инде эшли торган инфраструктурада эре турнирларны даими кабул итә ала. Идел Кыямов, Айнур Вәлиәхмәтов, Айрат Каюмов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.